Abilimpicus сүзе астында шиксез мөмкинлекләр ачыла. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле кешеләр нәкъ менә биредә үзләренең һөнәр осталыкларын барлыйлар. Үз эшләре белән аралашалар, дуслашалар. Шул яклары белән ул катнашучыларны якынайта. Бу бәйгенең Саба зонасы аграр көллият базасында оештырылды. Анда районыбызның югары утар, акылга зәгыйфь инвалид балалар интернат йорты, Кызыл Мишә, Курсабаш мөмкинлекләре шикле балалар өчен мәктәпләре укучылары, лесхоз картлар йорты, Балкыш тернәкләндерү бүлегенә беркетелгән олылар катнашты. Фестиваль тантаналы шартларда ачылды. Мәртәбәле кунаклар сафын Татарстан Республикасы социаль яклау министры урынбасары Адель Мөбәрәкшин, Татарстан Республикасы мәгариф өлкәсендә һөнәри компетенцияләр буенча җаваплы Анна Сидоренко тулыландырды. Первый раз в республике проводится фестиваль возможностей. Вообще движение Abilimpix в республике развивается уже с 2016 года, вот вместе с Адель Рафиковичем мы его начинали и развиваем до сих пор. И вообще в региональном чемпионате принимает участие более 2000 человек, в том числе 400 человек в рамках фестиваля. Ежегодно все, кто попадает в Abilimpix, они потом уже не уходят. И сегодня я вижу здесь новые лица в этом зале. На самом деле, ребят, вы ведь ни разу не участвовали в таких соревнованиях, в таких фестивалях. Поэтому я надеюсь, что вы тоже станете адептами движения Abilimpix, что вы будете уже ежегодно в нем принимать участие. И все, что вы сегодня увидите, всего, чего сегодня научитесь, будете применять в своей жизни, будете развиваться. Мы знаем, что у каждого из вас есть таланты, свои определенные возможности, и мы надеемся, что сегодня вы его еще немножко раскроете и дальше будете развиваться. И мы надеемся, что вот вместе с Министерством труда мы увидим когда-то, что вы занимаетесь своим делом, что вы что-то делаете, пускай небольшое и пускай очень простое, но это будет сделано вашими руками, вашей энергией. Поэтому сегодня в добрый путь, хорошая очень у вас сегодня возможность чему-то научиться, с хорошим настроением пришли, с хорошим настроением завершили и покажете нам свои работы. Всех добрый путь. Җитәкчеләрнең хәер-фатихалары белән төп ярышларга старт бирелде. Барысы 7 компетенциядә көч сынашу мәйданчыклары әзерләнде. Шуларның берсе сабын кайнату. Җаваплы эксперт Гөлия Хәдиева катнашучыларны эшкә керешкәнче тарих белән таныштырды. Эш аралашу белән бик җанлы үрелеп барды. Мыло у нас возникло в древнем Греции. 6000 лет назад, представляете? Уже в те времена люди мыли руки. Вот почему всегда говорят: мойте руки мылом. А сегодня мы будем делать красивое мыло. Он будет у нас в виде цветочка. Әйе, каты хәлдәге сабынны уак кисәкләргә турап, аны җебетеп дәвам иткән эш ахырда чәчәк формасын алган, хуш исле сабын булып килеп чыгарга тиеш. Егетләрнең һәр кайсы бу биреннәргә зур кызыксыну белән алынды. Эксперт әйтүенчә, аларга кулга тотып эшләү, иҗат итү бик ошый. Безнең бу өлештә 5 бала катнашты бу компетенциядә инде. Барысы да килеп чыкты дип әйтәм. Минем бүген егетләр генә, кызлар юк. Бүген безнең прям мужская род, так скажем. Балаларның барысы да килеп чыкты. Без башта шул сабын основасын алдык, аны вакытка турап эрттек. Аннары төрле исләр салып, буяулар салып, аңа төс искерттек. Аннары инде менә шу силиконовый формаларга салып, катырга куйдык. Хәзер менә балалар көтәләр аның каткан. Соңыннан инде без аны алып, матур итеп паковать итәбез инде. Бу мелкая моториканы развивать итәбик. Бу сабын ясау инде иҗади яктан балаларга менә иҗади сәләт арттыра. Аларның фантазиялары артып китә. Һәм әлбәттә инде үзләре ул сабынны игеп кайтып китәчәкләр алар. Һәм аның белән кул җуганда искә төшәчәкләр. Бәлки кайберләренә ошап китеп алар моның белән шөгыльләнә дә башларлар. Чөнки хәзерге вакытта бәйрәмнәргә, мәсәлән, төрле бәйрәмнәргә барганда шул ук сабынны алар үзләреннән бүләк итеп алып бара алачаклар. Жюрида сабын кайнатучыларның эшен кызыксынып күзәтте. Эш барышы белән катнашучылар үзләре таныштырды. Сначала что сделал? Заготовку. Основу что мы сделали? Ножиком. Резали. Потом куда это все положили? Емкость, да? Емкость положили, все, да? Да. Оно какое было? Твердое. Розовое. Потом куда его отнесли? Микро. Ага, засунули, да? Да. Оттуда на какое вышло? Жидкое. Жидкое. Что еще туда положили?
А, что туда положили? Краситель. Краситель. Какого цвета? Апельсин. Розовый, да? А душка апельсин. Апельсины. Ваня угадал, да, что апельсин? Потом что сделали? Перемешали. Перемешали. Хорошенько, да? Потом Да. что делали? Попши. Пофикали. Да, и что сделали потом? Закрыли. Залили, да? А сейчас что мы делаем? Ждем. Ждем. Да, ждем мы сейчас. Адil Мөбәрәкшин бу бәйгенең асылы мөмкинлекләре шикле кешеләрне җәмгыятькә яраклаштырып, һөнәрле итеп тәрбияләү. Һәм республика бу максатларда зур күләмле эшләр алып бара. Самое прекрасное на самом деле впечатление, потому что фестиваль возможностей в этом году впервые проводится. Фестиваль возможностей проводится в рамках движения Большого Обилимпикс. Это действительно уникальный фестиваль, который совмещает в себе и творческое начало, и профессиональное начало. То есть у нас детишки через творческий такой подход могут прикоснуться к профессиям. Фестиваль проводится в этом году в 9 муниципальных районах. В 3 муниципальных районах он уже прошел. И сегодня мы в Сабинском муниципальном районе, который действительно некую планку тоже завышает этого мероприятия. На очень качественном уровне проходят мероприятия. Хорошие подарки детишкам. Дети очень рады у нас, улыбаются. В дальнейшем обязательно мы будем стараться, чтобы вот благодаря таким вот фестивалям, конкурсам дети у нас дальше могли трудоустроиться и найти себя в этой жизни. Полина белән Камил пирография компетенциясында катнашалар. Алларындагы кухня тактасына алар башта копировка аша чәчәк төшерделәр. Хәзер менә эз буенча йөреп көйдерәләр. Монда эксперт Илнур Шаймурзин катнашучыларны техник куркынычсызлык, чиста, пөхтә эш барышы буенча күзәтеп тора. Кирәк урында төзәтеп җибәрә, киңәшләрен җиткерә. Бүген безнең монда бик зур бәйрәм, Обилимпикс конкурсы бар иде. Бу мөмкинлекләре шикле булган балалар белән мин җитәкчелек итәм инде пирография компетенциясендә. Бу балаларга инде кулның моторикасын арттыра, биктә фикерләү сәләтен арттыра. Әлеге ярыш балаларда моторлыкны күрә белүне үстерә инде. Балаларның үзләренең эшләвен тәэмин итәргә тырышабыз инде, шул алар үзләре мөстәкыйль эшләсеннәр. Аларның килеп чыга. Эдуард Нагыймовның да эше эксперт тарафыннан яхшы бәяләнде. 17 яшьлек егет бу төр белән яратып шөгыльләнә. Я хожу в кружок, мне нравится это. Мой руководитель Зульфия Халимовна. Какие рисунки любишь делать? Разные машины там, вертолеты, розы, людей, розу. Бу бүлмәдә төймәләр белән рәсем ясау һәм пластилин белән рәсем ясау компетенциялары буенча көч сынашалар. Икесе дә иҗат итү белән бәйле бәйгеләр. Монда балалар төсләрне аерырга өйрәнәләр, форма үзенчәлекләрен үзләштерәләр һәм шулай ук чиста, пөхтә эшләү күнекмәләре алалар. И очень оригинальные получились у нас работы. Вот Ралину работу выполнила сама, молодец. Все молодцы. И Исмаиль, и Ралина, и Алина. И вот еще у нас немножко, Эльмира, он немножко отошел. Прям продавать можно. Да, молодцы, очень молодцы. Бу майданчыкта исә бисердан эшләнмәләр ясау буенча көч сынашалар. Катнашучылар аларындагы рәсем үрнәгендә вак мәрҗәннәрдән муенса беләзек үрәләр. Экспертлар аларга булыша, чөнки монда ярдәмнәр бик кирәк. Безнең бүгенге фестивальдә бисер буенча 6 укучы катнаша инде. Алар бик тырышып әзерләнеп килделәр инде монда. Бисер безнең инде ул моториканы үстерә, төсләрне аерырга өйрәтә, санау күнекмәсен үстерә инде. Балалар бик тырышып эшлиләр, бик төгәл итеп эшлиләр. Бик ошый аларга бисердән эшләгән менә мотор беләзекләр ясыйлар алар, заколкалар ясыйлар. Без бүген аларның эшләрен, төгәллекләренә, бисерләрне дөрес урнаштыруларына, чиста төгәл итеп эшләүләренә һәм вакытка карап бәяләячәкбез инде. Бисер белән үргәндә дөрестлек сакланмаганда рәсем үрнәге бозыла. Эшләнмә мотор килеп чыкмый. Төсләр яраклаштыруы да бутала. Шуңа монда эзлеклекне саклау бик мөһим. Әмирхан өчен мәсәлән бу бирем бик җиңелләрдән бирелә. Әлбәттә килеп чыга, бу эш миңа бик ошый. Мин моны беренче тапкыр ясыйм. Бу кулга киертергән беләзек. Син кемгә бүләк итәсең? Абыйга?
Обилимпикс катнашучылары акыл кимчелекләре белән үзенчәлекле балалар. Аларга ятлау, истә калдыру кебек биремнәр авырлардан бирелә. Араларында исә шигырь, җырга сәләтлеләре дә бар. Андыйлар да аерым компетенцияләрдә сынау тотты. Менә шулай төп көч сынашулар да җырлап диярлек үтеп китте. Барлык катнашучылар кабат залга бүләкләү тантанасына җыелды. Аларның һәр кайсына үз компетенцияләрендә бүләкләр тапшырылды. Монда җиңелүчеләр юк. Бу кешеләр булай да тормыш каршылыкларына бирешмичә, сәламәтлек кимчелекләрендә үз-үзләрен җиңүчеләр.